Süt продукциясы табыныбызда көндә кирәкле ризык. Районда бүген көндә 2 süt эшкәртүче предприятие молоко һәм Илеш молоко җаваплылыгы шикләнгән җәмгыятьләр халыкны әлеге төр продукция белән тәэмин итә. Соңгы көннәрдәге үзенчәлекле шартларга карамастан, ике коллективта эшен гадәти режимда алып бара. Безнең инде иртәннән кичкә чаклы эш дәвам итә. Бер төрле тукталыш та юк. Иртүк молоковозлар чыгып китә. Алар барысы да иртән дезинфекция үтеп чыгып китәләр. Чисталар барысы да. Шулай ук производствода да чиста, бөтен иртәннән башлап дезинфекциялана. Шулай ук эш беткәч тоже дезинфекциялана. Молоко җәмгыяте директоры Ришат Галиев билгеләвенчә, биредә җитештерелгән продукция бүген үзләренең 4 кибетендә районның башка сәүдә нөктәләрендә, моннан тыш күрше районнарга, шәһәрләргә озатыла. Магазиннарда продукция җитәрлек. Sütler җитә, пиләр җитә, оннар җитә, барысы да тәртиптә. Шуңарга килегез, алыгыз. Без инде үзебезнең продукцияны чисто натураль итеп кенә чыгарабыз. Бернинди добавкалар да юк. Шуңарга өйдә ничек эшләнелә, ничек итеп пешерелә, шулай ук пешерәбез. Пине дә һәм süt продукцияларында пинең күбесе бездрожжевой, дрожжида кушып эшләмәйләр. Süтләргә инде бер төрле добавкалар, бер төрле улучшительләр, бер нәрсәләр дә кушылмай. Коллективта 127 кеше хезмәтен сала. Төшенкелеккә бирелеп утырырга беребезнең дә вакытыбыз юк, дип белдерә предприятие җитәкчесе. Безнең коллектив алай бүгенге булган бу коронавирус дип берсе дә алай паникага бирелмәде. Рәхәт итеп, мотор итеп эшләп йөриләр. Барсы да яхшы дип әйтәсе килә. Барсы да яхшы. Шуңарга теге куркып әйтеп торырга түгел инде. Самое главное, ул мондай кыен булганда безнең халык электән үк берләшкән. Шу бергә булсаң, бергә алып барсаң, бергә бөтенесен дә җиңеп чыгып була. 80-гә якын эшчене берләштергән Илеш молоко җәмгыяте дә бер үзлексез район кулланучыларына үз продукциясын мулдан тәкъдим итә. Бүгенге көндә безнең süt буенча халыкта бернинди проблема да юк. Süt килеп тора, продукцияны эшләбез, халыкка җитәчәк. Кайларда сатасыз продукция? Бүгенге көндә үзебезнең Илеш районына обеспечить итәбез, Дүртилләрне, Нефтекамский, Уфа шәһәре. Көндәлек менә сезгә күпме süt килә? Күпме süt чыгып китә? Көндәлек süt 30 тонна якынга килә, шуның 15 тоннасын перерабатывать итеп халыкка бирәбез. Шулай итеп, авыл хуҗалыгы эшкәртүче предприятиеләр эшчәннәре Илешлеләр табыны элеккечә мул булсын дигән теләк белән тырыш хезмәт салуын дәвам итә. Алина Хадимуллина, Илеш телерадиокомпаниясе.